Исәнмесез, эфирда жұмға күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, иңелек төп темалар турында. Почтада ширатлар хотларны кабул итмиләр, сәбәпләре нидә? Автобусның тукталышка кайчан килгәнен телефон аша күзәтеп була. Шаллы IT белгечләре яңа кушымта уйлап тапкан. Себер пихтасы шаллы орманнар өчен бик сирәк күренеш. Шаллы тирәсендәге орманнарда ул бер генә җирдә үсә. Бу хакта Римма Әхмәтова. Бу көннәрдә почта бүлекчәләрендә озын чиратлар барлыкка килә. Посылкаларны тиз генә алып булмый. Хат җибәрер өчен дә озак көтәргә кирәк. Почта хезмәткәрләре бу хәлне яңа программага күчү белән аңлата. Почтада чират һәр вакыт бар. Хәзер бигрәк тә озак көтәргә туры килә. Пришлось приходить на следующий день. То есть вчера приходил, мне не дали, сказали сегодня прийти. Новое программное обеспечение, поэтому и народ не хватает. Из-за этого дольше оформление стало, просто людей из-за этого больше, соответственно, очередь. Шунда быел март айыннан яңа компьютер программасы кертелә башлаган. Ул хезмәт күрсәтүне тизләтергә тиеш, ди почтамт хезмәткәрләре. Башта яңалык кечкенә бүлекчәләргә кагылган. Хәзер программа эре почта бүлекләрендә куела. Шуңа күрә чират җыела. Хәзер инде эш җайга салынып килә. Шулай да әле өзеклекләр чыккалый. В настоящее время идет донастройка оборудования, и к урегулированию ситуации подключены опытные IT-специалисты филиала. Чтобы ускорить процесс обслуживания клиентов, к работе отделений почтовой связи, расположенных в 18-м комплексе новой части города и в 27-м комплексе, подключены дополнительные сотрудники из Набережно-Челнинского почтамта. Почтам җитәкчелеге халыкны сабыр булырган ди. Программа көз ахырына куелып бетәчәк. Римма Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Көзгә ул хуҗалыгы ярминкәләре контроль астында булачак. Белгечләр продукцияның сыйфатын, сәүдә урыннарының чисталыгын, сатучыларның махсус киемен киюен һәм йөк машиналарының дезинфекция үтүен тикшерәчәк. Алып сатарларны ярминкәгә кертмиләр. Бәяләр республиканың авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан билгеләнгән. Бәрәңгенең һәм кишернең 1 килограммы 12 сум, кәбестәнең килосын 7 сумга алырга мөмкин. Сыер итенә бәяләр 280 сумнан башлана. Фермерлар шәһәрдәшләрне Геста төзүче мәйданы янында Шамил Усманов проспектында һәм Голескер Камал бульварында көтәчәк. Телефоннар өчен Шаллы транспорт дигән махсус кушымта эшли башлаячак. Аның буенча Шаллыдагы җәмәгать транспортының тукталышка килү вакытын күзәтергә мөмкин. Моңа кадәр Шаллы IT белгечләре трамвайлар өчен шундый кушымта булдырган иде. Автобусларның килү вакытын кайчан күзәтергә мөмкин булачак, хәбәрчебез дәвам итә. Әлеге кушымта автобусын тукталышка кайчан киләсен минутына кадәр төгәл күрсәтә. Шулай итеп шәһәрдәшләр үзләренең вакытын планлаштыра алачак. Әлеге проектны Шаллы IT паркы егетләре уйлап тапкан. Электротранспорт һәм пассажирский перевозка оешмалары җитәкчеләре белән элемтәгә кергәннәр. Кушымтада бер ноктадан икенчесенә кадәр маршрут билгеләргә үз фикереңне калдырырга мөмкин. Ну, можно было бы, например, добавить достопримечательности. Может быть, какие-то объекты, ну, там, поликлиники, для того, чтобы понимать, чтобы человек понимал. То есть, когда он забивает маршрут, чтобы не было только там пединститут, автосборочный завод. А было так, что можно было, например, пединститут, ты знаешь, откуда ты едешь, и, например, Комсомольский рынок. Бүген әлеге кушымта тест режимында эшли. Октябрь айында исә аның белән мөстәкыйль рәвештә кулланырга мөмкин булачак. Гүзәл Ширкапова, Ксения Антонова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Бу якшәмбедә урман хуҗалыгы хезмәткәрләре көне. Һөнәри бәйрәм алдыннан без озак еллар урманчы булып эшләгән кешедән Боровецкий урманының иң кызыклы агачын күрсәтүне сорадык. Билгеле булганча, Түбән Кама милли паркында 200 төрдән артык үсемлек һәм агач үсә. Паркның мәйданы 27 мең гектарга якын. Урман хуҗасы безне кая алып барды һәм нинди агач күрсәтте? Хәбәрчебезне тыңлыйк. Түбән Кама милли паркына берничә урман керә. Зур наратлык, кече наратлык Танай урманы. Ә безнең Шаллы ягында Каманың сул ярында Белоус урманы урнашкан. Урманчы Фәнүс Нурдинов безне шунда алып барды. Кызылтау урманчылыгы чигенә. Монда безнең якларда бердән-бер урында ак шыршы пихта үсә. Әлегә алар күбрәк булган. Хәзер бармак белән генә санарлык. Нәрсәгәдер шигырьгә бик тиз бирешәләр. Менә бу пихтага белмәм бер 60-70 яшьтер. Уже ул шигырьле. Күбесе 80-90-га җиткәчтән корыйлар. Шифалы үзлеккә ия пихта нарат шыршы кебек үк биек булып үсә. Әмма ябалдашы аларныкы кебек үк киң түгел. Кайрысы да башка төрле. Урманда пихта агачын ничек таныргасың? Моның өчен иң элек аның тышкы ягына игътибар итик. Пихтаның кәүсәсе шома. Ә хәзер без шул ук яшьтәге нарат агачын карыйбыз. Нарат агачының кәүсәсе кытыршы һәм менә шулай караган чакта ук икенче төрле икәне күренеп тора.
Bu orunda элек пихта бик күп үскән. Менә бу тарихи текермән булса янда алар аеруча күп булган ди өлкәннәр. Базы биләмәсендә яшь пихталар утыртканнар. Ылыслары икенчерәк, кыскарак, йомшаграк. Иснәп карарга була менә исе. Икенче төрле тәмле исле пихта. Безнең төбәкнең сирек агачын сез дә барып күрә аласыз. Бу урын Белоус поселогыннан ерак түгел. Әмма Себеркис искиткеч шифалы булса да, ак шыршының ботакларын сындырырга ярамый. Ул безнең кызыл китапка кертелгән. Рим Әхмәтов, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. 23 һәм 24 сентябрьдә Чаллыга гастрольләр белән Әлмәт Татар дәүләт драма театры артистлары килә. Мастеровой театр сәхнәсендә төрле фестивальләрдә җиңү яулаган әсәрләр куелачак. Син кайда идең? Кибет, Играем маленького Мука спектакльләрне билетлар инде сатуда. 23 сентябрьдә тамашачыларга «Син кайда идең» спектаклен тәкъдим итәчәкләр. Ул Ярослав Пулиновичның әсәренә нигезләнеп язылган. Мәхәббәтнең яше юк диләр. Спектакль геройлары да бер-берсен гомер көзендә таба. Очрашканнан соң аларның тормышлары яңа төсмер ала. Бәхет якында гына аңа ирешү мөмкин кебек тоела. Әмма авылдашлар, күршеләр, балалар картларның бәхетенә киртә булмакчы. 24 сентябрьдә сәхнәдә Кибет спектаклен куячаклар. Ул Россиянең кече шәһәрләр фестивалендә җиңү яулаган. Социаль пьеса реаль вакыйгаларга нигезләнгән. 2 тапкыр күренекле драматургия конкурсларының шорт битенә кергән. Бу документаль һәм шул ук вакытта художестволы пьеса. Нәни тамашачылар өчен әлмәтләр рус телендә «Играем маленького Мука» көнчыгыш хикәятен тәкъдим итәчәк. Кичке спектакльләр татар телендә куела. Мастеровой театр залында русчага тәрҗемә итү мөмкинлеге бар. Билетларны Мастеровой театр кассасында һәм Русдрамтеатр рус сайтында сатып алырга мөмкин. Бүген республика мәктәпләрендә һәм китапханәләрендә мәдәният дәресе узды. Әлеге чара башлангыч сыйныф укучыларының укучының мәдәни көндәлеген алуга багышланган республика проекты кысаларында оештырылды. Быел әлеге акциягә республиканың мәдәният дәүләт учреждениелары да кушылды. Аның кысаларында укучылар өчен тематик чаралар, концертлар, экскурсиялар, спектакль һәм презентациялар үткәрәчәк. Чаллыда бу дәресне мәдәният идарәсе башлыгы Эльвира Ногманова үткәрде. Агымдагы елда бу чара кысаларында Ярчалы шәһәренең 23 мең башлангыч сыйныф укучысы җәлеп ителәчәк. Будапештта армрестлинг буенча дөнья чемпионаты тәмамланды. 35 илдән 1500 катнашучы арасыннан иң көчле кулларны ачыкладылар. Россия җыелма командасы составында 5 спортчы чыгыш ясады. Шәһәрдәшләребез Миләүшә Гыймранова, Фәнис Нуретдинов һәм Егор Лештаев бронза медальләр алып кайттылар. Әле күптән түгел генә безнең дөнья чемпионаты булып узды. Мин анда олы хатын-кызлар арасында 50 килограммда бронза медаль яуладым. Бу җиңү минем өчен зур җиңү, чөнки быел миңа олы яшьтәге хатын-кызлар белән көрәшергә туры килде. Бронза медаль алып кайтсам да күңелем минем шат булды. Бронза медаль алу өчен дә бик авырлыклар кичерергә туры килде, чөнки мин инфаркт кичереп больниста бик озак яттым. Bu sport haline кайту өчен күп эшләр куйдым. Бүген гәмнәшләр алдагы елларыгыз күңелле үтсен, сау булыгыз. Кто-то сегодня твой не на шутку разошелся. Да купила в аптеке Алмах 01. Стала его применять, теперь его узнать не могу. Не ходит, а летает. Радуем ценами. В сентябре купите Алмак 01 выгодно в аптеках Милфарм, Ихлас и Аль-Каир. С 11 по 17 сентября белорусская ярмарка. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по доступным ценам. Ждем вас на территории ДК КамАЗ. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж. Диагностический центр ТАТ-клиник оказывает широкий спектр исследований по магнитной и компьютерной томографии, диагностика всего организма, томография без облучения, УЗИ сосудов, вен, сердца, консультация высококвалифицированных специалистов, психотерапевт, кардиолог-ритмолог, невролог, невропатолог. ТАТ-клиник.